Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Elhamdülillah, Allah'a şükür. Менә без Arap harflәре белән танышып беттек. Һәм бүгенге дәрестән без тәҗвид кагыйдәләренә керербез. Һәм муаллим Сәнинең шу кечкенә китабында harfләрдән соң иң беренче килә торган кагыйдә ул калкала кагыйдәсе. Калкаланы инде безнең телгә күчереп әйткәндә ул аерым ачык белдертеп уку яки сызыклап, яңгыравыклы тавыш белән уку дип әйтәләр инде. Муаллим Сәнин дә менә тибрәнеп уку дип. Нинди генә сүзләр кулланмасаң да, аны мисаллар китереп инде укып, күрсәтеп, шушы хәрефләрнең ясау рәвешен аңлатмасаң, аны берничек тә аңлап кулланып булмый. Һәм шуңа күрә дә без мисаллар белән аңлар өчен нинди иҗекләр чыга, без аларны карап китербез. Менә Коръәндә 5 төрле хәреф бар, һәм шушы хәрефләр әгәр дә сәкен белән килә икән, алар безнең шушы калкала хөкеменә керә инде. Мәсәлән, 5 хәреф: каф, та, бә, җим, дәл. Әгәр дә шушы хәрефләр сәкен белән, сәкенне без алганыйк бит инде. Мәсәлән, Казан басмасында кечкенә генә түгәрәк кенә нокта дип, гарәп басмасында инде менә шушындый гына кечкенә генә авыз сыманрак. Менә шушы бөтенесе инде сәкен дип атала. Ягъни сәкен бу хәрефтә берни хәрәкәт дә юк. Шушында да нокта куелган шикелле дип чагыштырып әйтеп була инде. Мәсәлән, менә монда да бит инде кады. Әгәр дә монда фәтхә булса, кадә булыр, шулай бит инде. Кәсрә булса, ди булыр, кади. Әмма ләкин монда берни хәрәкәт булмаганга, анда сәкен булганга, шушы хәрефтә туктап каласың, кады. Яни туктатып кала, нокта куя. Һәм менә шушы 5 хәреф сүздә сәкен белән килә икән, ул безнең калкалага керә. Менә ничек итеп? Мәсәлән, дәл хәрефе, кады. Менә монда сәкенгә калкала чырагач, ул кат дип кына укылмый. Менә тибрәнеп кады, кады дип укыла. Кады афлаха. Мәсәлән, җим, тәҗ, тәҗ, тәҗ. Җидан соң е хәреф булган кебек. Тәҗ алу. Мәсәлән, бга сәкен чырый. Бу безнең калкала хәрефе. Юб, юб. Юб кына түгел, юб. Бдан соң әзрәк кенә этелеп китә. Хәрефе шикелле. Юб сыйру. Менә та белән ка, алар инде каты хәреф. Монда белән түгел, монда әзрәк шикеллерәк. Юто, айму, тако, һәр, һәр. Бу бөтенесе дә калкала хәрефләр. Һәм алар сәкенгә чырады. Һәм менә монда тагын шуны әйтеп китәргә кирәк. Әгәр дә калкала менә сүзнең ахырында икән, ул безнең катырак әйтелергә тиеш. Менә кады, кады аерым ачык име. Әмма ләкин сүзнең уртасында икән, ул йомшаграк әйтелә. Тәҗ, тәҗ алу. Мәсәлән, юб сыйру. Булар сүзнең уртасында, шулай бит? Булар йомшаграк әйтер. Юто, айму. Әмма ләкин инде ахырдан килсә менә кады. Вата ул катырак калкаланы чыгарырга кирәк. Һәм шулай калкала хәреф, әгәр дә тәшдид белән килсә, ул тагын да калкаласын аерым ачык катырак әйтергә тиеш. Без хәзер инде башта язып кутбуҗат дип ятларга кирәк. Язып күрсәтәм башта. Мәсәлән, беренчесен әйттек каф дип, шулай бит? Язабыз. Каф, та, бә, каф хәрефе, кут, сәкен куябыз, кут бу, һәм җим. Кут бу җәд. Кут бу җәд. Менә шулай дип ятларга кирәк. Калкала 5 хәрефтән. Кут бу җәд дип ятларга кирәк. Әгәр дә каты хәреф каф белән та булса, ул безнең инде укыла дидек ничек? Хәрефенә шатып, яки хәрефенә. Яни теге яки каты хәреф. Менә йомшак хәрефләрдә нәрсә дик? Әзрәк
Эгә йыга шатып була. Е. Шулайрак истә калдырып була инде. Хәзер без аны Куръанны алып, Куръаннан укып, мисаллар белән карарбыз. Алай аңларга җиңелрәк булачак. Бер барыбыз да белгән Ихлас сүрәсен карап китик. Мәсәлән, иң беренче Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Кул хуаллаһу ахад. Безнең монда тәнвин тора, ун. Без әле үтәчәкбез. Тагын бер кагыйдә, әгәр дә сүз ахырында тәнвин килә икән, ул тәнвин безнең инде юкка чыга һәм ул сәкенгә әйләнә. Монда безнең әхәд барлыкка килә, шулай бит? Әхәдун түгел, сүз ахырында ул безнең тәнвин юкка чыга. Монда сәкин булырга тиеш. Һәм шуңа күрә менә бу дәл, кутбу джәд. Дәл хәрефе калкала хәрефеннән. Һәм калкала хәрефе безнең нәрсәдә ахырдан сәкенгә әйләнә. Димәк, бу каты итеп инде аерым ачык тибрәнеп укылырга тиеш. Кул хуаллаһу ахад. Д. Шикеллерәк чыгарып, шулай бит? Ахад. Ахад кенә түгел, ахад. Аллаһу самаду түгел. Хәрәкә ахырдан сәкенгә әйләнә. Сәкин. Шундай гарәп басмасында ул безнең менә шушындай рәвештә Казан басмасында түгәрәк кенә куела. Шуңа күрә монда самаду түгел, самад. Самад. Аллаһу самад. Д. Шуңа ләм ялид. Күрәбез монда шулай ук калкала ләм ялид ва ләм юлад. Күрәбез сәкин икесендә дә һәм сәкин нәрсә ул дидек? Дәл хәрефенә туры килеш калкала хәрефләре ләм ялид кенә түгел, юлад кенә түгел, ләм ялид ва ләм юлад. Д. Мәсәлән, кул аъузу би раббил фалaq. Кәсре белән фалaqи битиме? Ләкин нәрсәдә ахырдан тәнвиннәр, хәрәкәләр анулируют сыйта. Ул безнең монда сәкин куела. Шуңа күрә сәкинле булгач, каф хәрефе безнең кутбу джәд. Каф, ка иң беренче, шулай бит? Шуңа күрә ул безнең укылачак калкала фалaq. Шикеллерәк. Фалaq. Искә төшерер өчен карап алыйк. Каф хәрефе безнең нәрсә? Калкала хәрефләрдән. Шулай бит? Киттек. Мин шәрри ма халaq. Шулай халaq. Мондагы шикелле. Халaq. Монда фәтхә тора, әмма ләкин инде сүз ахырында безнең сәкенгә әйләнә. Сәкенгә әйләнгәч ул калкала хәрефенә халaq. Мәсәлән, мин шәрри ма ва мин шәрри гасиқин иза вaqab. Фәтхә юкка чыга, ахырдан сүз ахырында булаш. Ул безнең сәкенгә әйләнә, сәкенгә әйләнде икән инде. Ул безнең калкала хәрефе, б хәрефе, шулай бит? Вaqab кенә түгел, вaqaba да түгел, вaqab. Б. Чыгарган шикелле. Вaqab. Ва мин шәрри наффасати фил уqad. Шулай калкала, шулай бит? Ва мин шәрри хасидин иза хасад. Карыйк тагын бер мисал. Мәсәлән, Мәсәд сүрәсе. Мәсәлән, Таббат яда аби лаһаби ва таб. Безнең б хәрефе шулай калкала хәрефтән. Әмма ләкин без әйткәнек, әгәр дә сүз ахырында килә икән тәшдид белән бу калкала тагын да каты итеп чыгарга тиеш. Ва таб. Ма агна анху малуху ва ма касаб. Монсы йомшаграк чыга инде, чөнки монда тәшдид тормый, әмма ләкин сүз ахырында шуңа күрә монда әзрәк кенә инде киметәбез. Касаб. Кәсәп кенә түгел, кәсәбә дә түгел. Тагын бер кабатлыйм. Хәрәкә ахырдан сәкенгә әйләнә сүз ахырында. Кәсәб. Сәясәнә ләһәб. Менә монда бит тәнвин ин. Ләһәбин булырга тиеш. Әмма ләкин сүз ахырында сәкенгә әйләнә, сәкенгә әйләнәш б хәрефе безнең калкала керә. Шулай бит? Ләһәб. Хатаб. Калкала, шулай бит?
حطب في جيدها حبل من مسد. Мәсәд. Һәм менә шулай тагын безгә инде иеше Коръәннән алып белгән сүрәләрдән инде шушы калькалә хәрефләрне эзләп күнегүләр эшләргә кирәк безгә. Менә Коръәнне ачып инде карарга кирәк. Кая безнең инде калькалә хәрефләр. Шулай итеп бер 10-15 тапкыр 10-15 калькалә хәрефен табарга кирәк Коръәннән. Белгән сүрәләрне анда карап яки Коръәннең инде берәр белмәгән сүзендә аятләрендән табып инде шулай итеп безгә күнегергә һәм аны табырга өйрәнергә кирәк. Гомумән бу калькалә кагыйдәсе ул күп кеше аны белсә дә яки оныта, яки әһәмият бирми, шуңа күрә күп кешеләр Коръән укыганда калькаләне чыгармый. Калькаләгә дөрес итеп әйтмиләр инде. Ничек бар шулай гына укыйлар. Шуңа күрә менә моңа игътибарлы булырга кирәк. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.